Иртә белән тәрәзәдән карадым да, шын әкият күрдем авыл урамында. Аклык ингән бар җиһанга хайран калдым. Гүя җәннәт тора минем күз алдымда. Тып-тын һава үф иткәндә җил юк анда. Бу дөньяны кем сеңтергән шулай акка? Рәшәткәләр ак кәпәшләр кигән кебек, агачларның күренмидер очы хәтта. Кышның әле ак күлмәкле матур чагы, карларның да яуган бүген иң агы. Сүз таба алмыйм бу мизгелне аңлатырга, табигатьнең иң соклангыч нәфис чагы. Жем-жем итә, гүя бәллүр алмагачлар, кагылырга кыймый хатта песнәк кышлар. Ярый әле безнең илдә шундый кыш бар. Җылы якта бу хозурлык булмый, дуслар.